Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, улгатаба кайбер темалар турында. Җәмәгать транспорты пассажирларын штрафка тарта башладылар. QR-кодсыз йөрү ничә сумга төшәргә мөмкин? Кибетләрдә карабудай бәясе арткан, бу ни белән бәйле? Сак булыгыз, бозлавык, шәһәрдәшләр чистартылмаган юлларга зарлана. Чаллы кар явымы белән ничек көрәшә? Шолда QR-кодсыз йөрүче җәмәгать транспорты пассажирларын штрафка тарта башладылар. Шулай итеп 17 кешегә беркетмә төзелде. Административ материаллар судка тапшырылачак. Кагыйдә бозучыларга 1000-нән 30,000 сумга кадәр штраф яный. Рейдка полиция хезмәткәрләре муниципаль хезмәтләр белән берлектә чыкты. Җәмәгать транспорты тукталышларында берничә контроль ревизия төркеме эшли. Элегрәк тикшерүләр профилактик характерда булган иде. Пассажирларның җаваплылык турында кисәттеләр. QR куяннардан тыш тикшерүчеләр кибетләрдә битлекләрсез 85 һәм транспортта 3 кешене тоткан. 2 беркетмә шәхси эшмәкәрләр өчен төзелде. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 230 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда узган тәүлектә коронавирусның тагын 24 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 3 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 38760 очрагы билгеле. Аларның 32238 терелгән, 232се узган тәүлектә. Сак булыгыз, бозлавык, яңгырлардан соң кыш үз хокукларын үти башлады. Шуңа күрә шәһәр юллары бер төн эчендә зур шугалыкка әверелде. Шуңа бәйле рәвештә травмпунктларда пациентлар саны арткан. Егылганда нинди җәрәхәтләр алырга мөмкин һәм тайгак юлларда ничек куркынычсыз йөрергә хәбәрчебез сөйләячәк. Соңгы вакытта ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең травматология пунктына мөрәҗәгать итүчеләр саны 20%-ка артты. Әкамы балалар медицина үзәгендә ноябрьнең соңгы 3 көнендә генә дә 62 бала кабул ителде. Берничәсенә госпитализация кирәк булды. Чолылар бу хәлдә юлларны начар чистартучы коммуналь хезмәтләрне гаепли. Тяжеловато ходить, конечно, но ничего. Мы стараемся потихонечку. Конечно, нужно, чтобы почистили побольше дороги. Все-таки очень много пожилых людей, которые очень плохо ходят. Я думаю, сегодня уже как-то более-менее. Вот на бульваре энтузиастов у нас там было очень скользко, прям как на катке. На Шишкинском хорошо, а дальше идешь, сами видите. Неприятно. Наверное, людям старшего поколения трудновато. Справиться еще, подождите. Не сразу же за один день, за минуту ничего не сделаешь. Сделают все, нормально будет. Все сталкиваются, гололед по снегу. А что сделают? Тут жаловаться, мне кажется, излишне. Тайгак юлда егылуда иң еш имгәнүләр ул бәрелү, буыннар чыгу, мускуллар тартылу һәм сынулар. Әлбәттә, үз-үзеңне бәхетсезлек очрагыннан тулысынча саклап калып булмый, әмма җитди нәтиҗәләрдән сакланырга мөмкин. Табиблары биек үкчәле аяк киемнәреннән баш тартырга, җайлы аяк киемнәре сайларга куша. Падать, конечно, желательно правильно. Не на спину, не вперед на вытянутые руки. В идеале нужно сгруппироваться и упасть на бок. Этому учат лыжников, сноубордистов. И в идеале, конечно, вот это правильно именно в позиции сгруппированности на бок правильно будет упасть. Шәһәрдәшләрнең борчулары игътибарсыз калмый. Бозлавыкка каршы көрәшү өчен автомобиль юллары предприятиесе реагентлар куллану күләмен 1,5 тапкырга арттырган. Махсус техника шулай ук 50%-ка артты. Юлларга төнлә һәм иртән тозлы эремәс сибәләр. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, гидрометеорология үзәге мәгълүматлары буенча юеш кар бу ялларда да көтелә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Айдар Мусин, яңалыклар. Бәяләр тагын кая үсә. Кибетләрдә карабудайның 10 ел эчендә беренче тапкыр килограммы 100 сумнан артып киткән. Җитештерүчеләрдән яңа уңыш алдыннан запаслары бетә дип язалар массакүләм мәгълүматлар чарасында. Быел карабудайга ваклап сату бәяләре 10 ел максимумны узып китте. Чаллы кибетләрендәге хәлләр турында хәбәрчебез дәвам итә. Соңгы көннәрдә социаль челтәрләр Чаллы халкының карабудай бәясенә карата дәгъвалары белән тулы. Аның бәясе пандемияга кадәрге дәрәҗәдәге рекордны узып, 2011 елга рекордны да узып киткән. Ул чакта ярма хакы 102 сум иде. Супермаркетларда карабудайга иң түбән бәя 100 сумны тәшкил итә. Росстат аналитиклары мәгълүматлары буенча бу үсеш ярмага ноябрь аенда килограммы 70 сум торган чагында барлыкка килгән ажиотаж нәтиҗәсендә булырга мөмкин. Я что-то уже давненько не брала гречку, что-то не могу, да. Запасы. Старый запас еще.
То есть успели напасти? Ну, да, кончается. Ну вот уже. кончается, да, надо. Что-то про гречку не могу сказать. Цена от 100 рублей до 250 доходит. Как считаете, это нормально? Нет. До 250. Конкретно в этом магазине, да? Нет. Как вы думаете, какой должна быть цена? Гречки? Ну, не больше 80. Дорого. А сколько должна быть, по-вашему? Ну, 40-50. А как вы можете объяснить подорожание цен? Ничем не могу объяснить. Крупы выросли, курица выросла, колбаса тоже выросла, по-моему. А на гречку внимание давно обращали? На гречку, да, тоже, кстати, очень высоко. Взлетели цены. Татарстан Республикасы Ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы карабудай запасларын җитәрлек дип бәяли. Җитештерү күләме эшкәртү предприятиеләренең ихтыяҗын каплый, бу исә эчке базар ихтыяҗларын тулысынча тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Вахт автобусы булган аварияда зыян күрүчеләр мәдди компенсация алачак. Исегезгә төшерәбез. 1 декабрь итәсендә Алабугадан ерак түгел вахт автобусы юл читендә калдырылган фура белән берләшкән иде. 20 кеше зыян күрде, бер ир-ат һәлак булды. Йыла заводын зыян күргән хезмәткәрләре производство травмасы алганда килешүендә каралган түләүләрне алачак. Хөкүмәтнең 1164 номерлы карары нигезендә алар сыну белән бәйле җәрәхәтләр өчен 60-тан алып 300 мең сумга кадәр бәрелү, тәннәре җәрәхәтләнү өчен 1 меңнән башлап түләүләргә исәп тота ала. Һәлак булган 68 яшьлек ир-атның туганнарына 2 миллион 25 мең сум акча түләнәчәк. Хәзерге вакытта 16 кеше уртача авыр хәлдә ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсеннән чыгарылган. Шолда яңа елга әзерлек эшләре дәвам итә. Мәләгәс Аръягы микрорайонының бәйрәменең төп атрибуты инде бизәлде. Эшчеләр чыршы куюны төгәлләделәр. Аның тирәсен төзекләндерәсе генә калды. Эш барышын безнең төшерү төркеме тикшерде. Мәләкәс Аръягы микрорайонында чыршы беренче тапкыр узган елда барлыкка килде. Яңа ел чибәркәен урнаштыруга чаллылар узак вакытлар дәвамында иреште. 2021 елны каршылау киң колач белән узган. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, бәйрәмне бөтен микрорайон белән билгеләп үткәннәр. Быел да чаллылар инде яңа ел кәефе белән бәйрәмне түземсезлек белән көтә. А как у вас вообще с новогодним настроением? Отлично, как раз вот благодаря елочке вышла и радостно. Хочется сфотографироваться, порадоваться, всем отправить, что вот у нас установили елку в Замеликесе. Нового года ждете? Конечно, ждем. А что вы желаете, чтобы исполнилось в следующем году? Каким вы его видите? Это болезни, коронавируса, все прошли, ушли, чтобы все люди были здоровы, все были счастливы, все были дружны. Мы живем вот в этом доме, у нас оно напротив прямо. Через окно видно, вечером видно, как она светится. Ну, как бы новогоднее настроение пока есть, да. Ждете вы уже Новый год? Ждем, да, и каток очень ждем. А как вы описали вот прошедший год, 2021? Несмотря на все ограничения, он прошел очень хорошо, потому что у нас появился ребенок. Шолы урамнарында яңа елга бизи башладылар. Шәһәрнең теле өлешләрендә якты иллюминациялар урнаштыралар. Азатлык мәйданында яңа ел чыршысын әле бер атна элек монтажлауга керешкәннәр. Шәһәрнең бәйрәмчә бизәлеше турында архитектура идарәсенең генераль план һәм территорияны үстерү бүлеге башлыгы Мәликә Шамсиева сөйләде. Мы решили оформить площадь Азатлык в стиле детской сказки, пересечения и переплетения фольклоров, народов, бал-маскарад. То есть все то, что позволяет жителям города ощутить по-новому этот праздник и быть, скажем так, немножко отдаленными от всех проблем повседневности. Яңа ел чыршыларын монтажлауны 10 декабрьгә кадәр төгәлләргә планлаштыралар. Әйтергә кирәк, бәйрәмнәрне үткәрүгә старт инде бер атнадан биреләчәк. Бәйрәм чаралары 13 декабрьдә башлана. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Кирилл Хабзей, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Татмедиа газета журналларына язылган өчен хар күри торган җайланма, телевизор һәм башка бүләкләр от. Иң зур бүләк шифалы су Ижминводага 2 кешелек юлама. Гаризалар бу елның 22 октябрьнан 2022 елның 21 гыйнварына кадәр кабул ителә. Бүләкләр уйнату 2022 елның 11 февралендә узачак. Газета журналларга почта бүлекчәләрендә, шулай ук Татмедиа сайтының подписка бүлегендә язылырга мөмкин. Акция турында мәгълүмат tatmedia.ru сайтында. Реклама. Яшь чикләве 16+.